Игорь Спасов шәһәрнең 2нче мәктәбендә укый. Мондый чарада тәүге тапкыр катнаша. Шуңа музей директоры үткәргән лекция буенча сораулар да күп булды. Задавая свой вопрос, я... Безнең республика күп милләтле, шуңа да милли орнаментлар турында төпле фикерне тәҗрибәле кешедән ишетәсем килгән иде. Взрослого, более опытного человека. Тукылган һәм татар милли орнаментлары төшерелгән сөлгеләр, бизәкле читекләр, бизәнү әйберләре, укучылар алар белән видеопрезентация аша гына түгел, музей фондындагы декоратив гамәли күргәзмә экспонатлары аркылы да таныша алдылар. Biz bugün türlü bizekler turunda söyleştik. Mesela kistiklerde, şitiklerde şişekler urnaşkan. Bugün bizge күрсәттеләр, мине тотып карарга бирделәр. Шешке. Татар орнаментлары символикасы, бизек техникасы, орнаментлар төрләре һәм аларны бүгенге көндә куллану даирәсе. Укучылар халыкта матурлыкның ни дәрәҗәдә яшәве белән кызыксынып таныштылар. Бүгенге безнең лекциябыз, шын максаты бүгенге лекциябызның балаларны халкыбызның милли бизәкләре, аларның төрләре, асыл ясалышы, үзенчәлеклеге белән таныштыру. Бит инде буыннан буынга милли сәнгать өрнәкләрен саклап, калып тапшыруга өлеш кертү. Милли хазинә буларак аларны кадерләргә өйрәтү. Халыкта матурлык яши дип аталган лекцияләр циклы алга таба да дәвам итәчәк. Музей хезмәткәрләренең киләсе планнарында рус, чуаш милли орнаментлары буенча лекциялар уздыру. Резида Гиняева, Илшат Мәхмүтов, Айгөл Сергеева, Нурлат хәбәрдәре.